Selam dostlar. Uramda jay, ish bik ko'p, lekin bарлык мәшәкатьләрне калдырып бераз ял итеп алырга вакыт килеп җитте. Эфирда топ клип тапшыруы. Һәм мин Ирек Фатыйхов. Jay җитү белән күп кешенең яллары башлана. Ялны чит илдә диңгез буенда уздырсаң яхшыракмы? Яисә үзебезнең яктамы? Гомумән, җырчыларыбызның җәйләре ничек үтә? Аларның хит-парадта уңышлары ничегрәк? Әйдәгез, күп көттерми шул хакта сөйләшеп үтик. Көннән-көн топ клип хит-парадының рейтингы арта. Һәм безгә көрәшкә керергә ашкынып торучы клиплар саны да. Шул сәбәпле без бүген 2 клип белән саубуллашырга мәҗбүрбез. Беренчесе Лилия Гыймаддинова. Лилияның хитын күпләр яратты. Ул әле дә көрәштә кала алыр иде. Тик аңа саубуллашырга вакыт. Топ клип кагыйдәләре яңа сулыш таләп итә. Biz саубуллаша торган тагын бер клип ул. Хәзер үзегез күрерсез. Безнең хит-парад бик кызган, конкуренция зур. Яңа клип анда үз урынын таба алырмы? Барсы да сездән тора дуслар. Каршы алыгыз бу атнаның беренче премьерасы әниле кызлы Гөлназ һәм Амелия. Күз яшьләрен түгеп, еллар үтте диеп, сагышланып утта яшәгәнмен көеп. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Бәхет килер диеп, көткән чакларымны искә алам хәзер, яшьлек елларымны. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш.
Бәхет килә икән, көтә белсәң генә, уйлар синең белән, бәхетең син генә, кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Икенче премьерабыз әрмән түгел татар мин дип ыргылып килеп керә. Аңлагансыздыр, икенче бәхетле ул Венер Сәлимов. Венерның менә чит илгә барып караганы юк. Шуның өчен ул аның хыялы булып тора. Венерның әле тагын бер хыялы бар, хөрмәтле дуслар. Ул да булса топ-клип хитлар парадында югары урыннарга урнашу. Монсы инде сездән тора. Әйдәгез, Венер Сәлимов өчен күп итеп тавышлар юллыйк. Шынлап әллә шаярып, кемнәр уйлап шығарған, синермен диләр миңа, шақатып тұрам шуңа, синермен диләр миңа, шақатып тұрам шуңа. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Гаҗәпләнмим бу хәлгә, кыяфәт төрле була, әйтсеннәр әйдә шаярып, анан миңа ни була, әйтсеннәр әйдә шаярып, анан миңа ни була. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Көләндә шаярам мин, бүген сезгә кушылып, хыянәт итми халкыма, калырмын татар булып, хыянәт итми халкыма, калырмын татар булып. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм.
Tatar tugel armian min, Tatar tugel armian min. Эмиль Эфендинең җәе гадәти эш ритмы белән бара. Гаиләм белән Казанга барып истәлекле урыннарны карап кайтасын килә ди ул. Диана Арифулинага килгәндә, июнь айы бик истәлекле. Чөнки нәкъ менә шушы айда аның туган көне һәм ул балигъ булачак. Күптән гарәп әмирлекләренә барып кайтырга хыялланган идем. Ниһаять хыяллар тормышка ашырга тора ди ул. Якын арада әлеге клип хит-парадның югары урыннарына урнашса, аптырамагыз дуслар. Күңел кошым җыры өчен гарәп шәйхләре 1320 номерына топ клип 98 санын язып, бик күп тавышлар юллаган булыр. Син минем күңел кошым, моңлы бер сайрар кошым. Җырың яңгыр кич туйдырмый шуңа ямьле тормышым. Синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда алар идем мин. Син минем ышанышым, син минем таянышым. Иртәләрем шуңа нурлы, юк минем аянышым. Синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда алар идем мин. Синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда алар идем мин. Күңелләргә җир керсен, йөрәкләрдә җилкенсен. Моң урасын бар дөньяны, киләчәккә дәрт бирсен. Синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда алар идем мин. Синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда алар идем мин. Ризат Рамазановка да килеп җитте. Җәйне ул бик сагынып көтеп ала. Чөнки ул авыл егете һәм эшләргә бик нык ярата. Һәм башка кешеләргә дә шуны тәкъдим итә. Халык әйтмешли, хәрәкәттә бәрәкәт. Башайлар клибы өчен тавыш бирәбез дуслар. 1320 номерына топ клип 103 санын язып.
Bugün bit Bajay'ın tuğan günü. Bu yolda görüşüne ketib aldık sağınıp Gümürge bulsun gümürge yari eli yazgını bizge yaşırge bajay bulur Yaxşı yaşay bizlerle dip şatlanan beni herkedige Elde şunday bajaylar var ni bulsa da biz birge Yaxşı yaşay bizlerle dip şatlanan beni herkedige Elde şunday bajaylar var ni bulsa da biz birge Beyramlarda gene tugul sanavlarda gel birge Şulay gana bulsun eyde nijite son yaşavlerge İnlerini koyup inge Yaxşı yaşay bizlerle dip şatlanan beni herkenige Elde şunday bajaylar var ni bulsa da biz birge Yaxşı yaşay bizlerle dip şatlanan beni herkenige Elde şunday bajaylar var ni bulsa da biz birge Ni kursek de birden bulduk bir bizge bırık bulduk Yaşıgı dünyada görüler Yaxşı yaşay bizlerle dip şatlanan bir herkedige Elde şunday bajaylar var ni bulsa da biz birge Yaxşı yaşay bizlerle dip şatlanan bir herkedige Elde şunday bajaylar var ni bulsa da biz birge Elde şunday bajaylar var ni bulsa da biz birge Elde şunday bajaylar var ni bulsa da biz birge Şiratdagi jırşыбыздан көңелле яңалыклар. Тик барысы да рекламадан соң. Gülnaz Sabirova әле җәйне бик аңлап бетерә алмый. Чөнки аның сессия вакытлары. Җәйне үзебезнең якта да бик матур үткәреп була. Ләкин елның калган 9 аен чит илдә ял итеп үткәрер идем. Сәяхәт итәргә бик яратам. Гаиләм, кояш һәм диңгез. Бәхет өчен тагын ни кирәк ди ул? Искитмәле патриотик рух бу кызда. Gülnaz Sabirova, birga klibi. 1320 номерына топ клип 104 санын язып, тавыш бирәбез.
арада Азалия Зиннәт җәй дип тормый, бик күп эшли. Яңа җырлар яздыра һәм яңа авторлар белән хезмәттәшлек итә. Җәйне кайда уздыру мөһим түгел, чөнки төрле кешенең мөмкинчелекләре төрлечә. Иң мөһиме синең янда яраткан кешеләрең булсын. Һәм соң инде клибында да моңсулыкны кешеләр шушы матур җырлардан гына ишетсеннәр иде ди Азалия. Нәкъ менә шушы җыр өчен хәзер 1320 номерына топ клип 101 санын язып, тавыш юллыйбыз дуслар. Қолларыңда зәңгәр шәшәк иде, қолым қасып мені қытладың. Шушы күннен башлап күзләремнен алмый башладың. Жаны яралы, йөрәккә ең ярасы, әйтмәсәң дә сизәм битенә дә. Гашик җаннар бер-без генә түгел, очрашулар булмасын инде. Сизеп торам кайнар сулышыңны, йөзең балкый кояш шикелле. Зәңгәр күлмәгендә бик киләшә, балын чәчәкләр шикелле. Җаны яралы, йөрәккә ең ярасы, әйтмәсәң дә сизәм битенә дә. Гашик җаннар бер-без генә түгел, очрашулар булмасын инде. Гашик җаннар бер-без генә түгел, очрашулар булмасын инде. Ниләр үзгәргәндер шул кадәрле, хисләреңне яшерә алмыйсың. Күрмәмешкә салынып үтеп китсәм, җаннарыңа урын тапмыйсың. Җаны яралы, йөрәккә ең ярасы, әйтмәсәң дә сизәм битенә дә. Гашик җаннар бер-без генә түгел, очрашулар булмасын. Җаны яралы, йөрәккә ең ярасы, әйтмәсәң дә сизәм битенә дә. Гашик җаннар бер-без генә түгел, очрашулар булмасын инде. Гашик җаннар бер-без генә түгел, очрашулар
Даşuları bulamazsın inde. Alsu Fazlıyevaның жәйгі хоббиі нәрсе екенін білесізмі, достар? Жилек жию. Алсу аны күннәр, түннәр буе жиярга да әзір. Озатны да үйрәтеп бетергән бу шөгыльгә. Кем арбасына утырсаң, шуның жырын жырларсың дигән бит халык. Чит илгә ял итәргә йөрергә дә бик яраталар. Ләкин жилек беренче урында. Жилек жию топ клипта тавышлар кабул итү белән бер. Никадәр күбрәк булса, шул кадәр рәхәтрәк. Атлыйсың белеп кенә, матур иттереп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең килеп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең килеп кенә. Күгәшен өлкәем, өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Күгәшен өлкәем, өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Canım sina talpınıgan, bir körerge köngülkeyim, seni şunday sağınıgan, bir körerge köngülkeyim, seni şunday sağınıgan. Күгәшен өлкәем, өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Күгәшен өлкәем, өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Şiverimsin güzel, tirende yer kuzlarım. Baldan şekerden de tatlısıyım diyen sözlerin, baldan şekerden de tatlısıyım diyen sözlerin. Күгәшен өлкәем, өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Күгәшен өлкәем, өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Күгәшен өлкәем. Nazlı yarı sin bit ol, бәхетләргә тиң бит ул. Безгә дигән киләчәк юк, кара ничек бит ул. Безгә дигән киләчәк юк, кара ничек бит ул. Күгәшен өлкәем, өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Күгәшен өлкәем, өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Күгәшен өлкәем, өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Атна дәвамында башкаларга караганда күбрәк тавыш җыйган клиплар рәтенә дә килеп җиттек. Бу атнада 3нче урын кемнеке? Әйдәгез, шуны белик. Элвин Грей белән Ансуның 3 айлык гастроль турлары артта калды. Ләкин шуңа да карамастан әле эш күп. Яңа җырлар яздырасы, клип төшерәсе һәм әлбәттә Ансуның диплом яклыйсы бар. Җәй көнен үзебезнең якларда үткәрсәң яхшырак. Бездә бер шундый матур табигать диялар. Ә хәзер Айли Җанашым клибы өчен тавыш бирик, дуслар. 1320 номерына топ клип 92 санын язабыз да, SMS юллыйбыз.
Ama ko'rsam yuragim yonar. Senin güzellikni ko'rib sanduqashlar so'qlanar. Hayli jonashim yomon suv, ko'rishmagan chog'larda ko'zlarim gul yullatadi, ko'zlarim gul yullatadi sen yashagan yoqlarda. Ko'zlarim gul yullatadi, Ko'zlarim gul yullatadi sen yashagan yoqlarda. ko'rishikda o'shashikda birga shaqda kunayamli. Ikki birga bo'lgan chaqda suylar so'zlarida damli. Hayli jonashim yomon suv, ko'rishmagan chog'larda ko'zlarim gul yullatadi, ko'zlarim gul yullatadi sen yashagan yoqlarda. Ko'zlarim gul yullatadi, Ko'zlarim gul yullatadi sen yashagan yoqlarda. Küttürmesin uzak ilmi, mumsulatma ko'ngilni. muhabbatga olib kirgan sen so'ng o'zing tugilni. Hayli jonashim yomon suv, ko'rishmagan chog'larda ko'zlarim gul yullatadi, ko'zlarim gul yullatadi sen yashagan yoqlarda. Ko'zlarim gul yullatadi, Ko'zlarim gul yullatadi sen yashagan yoqlarda. Ilmira Nagimova үзенең барлык җәен авылда ял итеп уздырмакчы. Бәлки берничә авылда концертта эшләп алырбыз ди ул. Ilmira авылда нишли дип уйлыйсыз? Дөрес, бөтен булган һәм булмаган җиләк-җимешләрне ашап, иммунитетын ныгыта. Чөнки җырчыларга ширләргә ярамый. Ilmira Nagimova белмәдеңме клибы. 1320 номерына топ клип %2 санын язып, тавыш юллыйбыз. Bugün кинәт хәбәр алdım, сагынасың яратып. Киткән идең башка ярга, йөрәгемне ялатып. Белмәдеңме киткән чакта мине сагынашагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын. Белмәдеңме киткән чакта мине сагынашагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын. Юкагылма син кабаттан йөрәгемнең кылына. Әйләнмәсен ул яңадан хисләреңнең кулына. Белмәдеңме киткән чакта мине сагынашагын. Яратусыз бу тормышта җиңел
üçün yo'g'oldim bilmadingmi ketgan shoqda meni sog'inashag'in yaradusiz bu turmushda jengil bo'lmay yashag'in bilmadingmi ketgan shoqda meni sog'inashag'in yaradusiz bu turmushning jengil bo'lmay yashag'in yaradusiz bu turmushda jengil bo'lmay Li Shamsiyona için әлеге жай bu bizning жай lozungi ostida uza. O'zingizning jayni bir nindi shit illar bilan da shog'ishtirib bo'lmaydi. Jayni bek sog'insang shit ilga qish kuni borib qaytarga da bo'ladi deb soni yo'q. Shunga da qaramasdan dengizni bek yarata. Istavuna Li alol bek havas baliqchida ekan. Li qarmog'in tutib suv bo'yina kelib o'tirgandan so'ng baliqlar oni ko'ru shotlig'idan o'zlari sikirib chiqa boshlaylar ekan. Do'stlar, hozir do'stlarimga klibi uchun tovush bering. Dostları belleni yaşav yemli, dostları belleni ko'ngilli, dostları bellen aralashu o'zin aytag'im birini. Dostlarıma rahmat aytib yarsib dibe yuraklar, bitmas rotlik singmas suyu menin sizga tilaklar. Dostlarıma rahmat aytib yarsib dibe yuraklar, bitmas rotlik singmas suyu menin sizga tilaklar. Dostları yaktı yıldız ay nuriday balqıysiz. Bu turmuşda şin kişisiz şunga jengil atlaysiz. Dostlarıma rahmat aytib yarsib dibe yuraklar, bitmas rotlik singmas suyu menin sizga tilaklar. Dostlarıma rahmat aytib yarsib dibe yuraklar, bitmas rotlik singmas suyu menin sizga tilaklar. Jan dostlarım tatlı yaşık eşuyni kulağızda. Sağ selamet yaşayız deb gül şaşam yollarızga. Dostlarıma rahmat aytib yarsib dibe yuraklar, bitmas rotlik singmas suyu menin sizga tilaklar. Dostlarıma rahmat aytib yarsib dibe yuraklar, bitmas rotlik singmas suyu menin sizga tilaklar.
Ни кызганыч, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Атна дәвамында яраткан җырчыларыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз, дуслар. 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, яраткан клибыгызның кодын язып, SMS хәбәр юллагыз, яисә tmtvonline.ru сайтына кереп, яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Ә без сезнең белән бер атнадан соң очрашырбыз. Сау булыгыз.